Сәлам, Мытык! Сәлам, күрше! Хәлләр? Ничего болай? Хамит турында ишеттеңме? Теге тозсыз Хамит. Әйе. Нишләгән тагы? Ник ишетмәгәнең моны? Юк. Малай Хамитны талап чыгып киткәннәр бит. Хамитны? Валлаһи талап чыгып киткәннәр. Гомердә ышанмыйм. Алдатырыл, талатырыл Хамит. Аны бит 90 елдагы бандитлар талый алмады. Между прочим, бер тапкыр ул Хәмиткә налог инспекция кергән ие, үзләре гаепле булып чыкты. Әле име, һәр елны банктан кредит ала име, и банкны үзенә түләтә. Да, нык оста кеше инде ул, конечно, ул яктан. На малай талаганнар. Кем талаган соң? Кем талаган? Бер ай элек бер бәләкәй генә челән кебек ябык бер, бер хатын алган бит. Ну, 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 ну. Менә шул вес талап, штанын салдырып, чишендереп чыгып киткән. Белдеңме? Беләм, беләм, аңладым. Әйттем мин аңа ул хатынга өйләнмә дип. Авылда бер Хәмит кенә калды бит инде аңа өйләнмичә. Менә минеме, шәхсән, ул хатын-кызларга алдатмыйм. Мин үзем дүрт хатынга өйләндем. Берсенә дә алдатмадым. Аны бөтен кеше белә инде синең дүрт хатын икәнен, ләкин бөтен кеше белми. Синең сөяркә гомергә берәү генә булды. Менә шул сөяркә дүрт хатынның башына җитте дә инде.